5 июньдә изге Болгар җыйыны үткәрелә. Борынгы Болгар җирендә исламның рәсми төстә кабул ителүе истәлегенә әлеге чара 20 елдан артык үткәрелә. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Журналистлар сорауларына мөфтиятның аппарат җитәкчесе Ирек Арысланов, Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров, Татарстан мәдәният министры урынбасары Дамир Натфуллин җавап бирде. 2021 елның 5 июньдә Татарстан Республикасы Спас районының Болгар шәһәрендә Идел буе Болгар дәүләтенең рәсми рәвештә ислам динен кабул итү көненә багышланган изге Болгар җыйыны фестивале узачак. Аларның бу фестивальнең күп чаралары музей, Болгар музей тыюлыгында булачак. Изге Болгар җыйынында милли тормыш һәм дин 11-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы делегатлары да катнаша. Болгар җыйыны алдыннан без һәр елны Бөтендөнья Татар конгрессы, быел аны без инде 11-нче мәртәбә уздырабыз. Бөтен Россия татар дин әһелләре җыйыны. Без Болгар җыйыны белән әлеге форумны һәрвакыт бергә үреп алып барабыз. Беренчедән менә 3-4 көннәрендә безнең татарның мәркәзе булган Казанда 72 төбәктән, Россия Федерациясының 72 төбәгеннән 1200 делегат катнашуы көтелә. Мөфтиятның аппарат җитәкчесе Ирек Арысланов изге Болгар җыйынының көн тәртибе белән дә таныштырды. Сәгать 8-ләрдән безнең башланачак инде әлбәттә Коръән уку белән, шуңа күрә менеджерлар белән башланачак. Төп сәхнәләрдә сәхнә дип атыйбыз инде памятный знак янында. Шул мәсьәлә шулай үзгәрешсез кала торган була. Шуннан соң Болгар Ислам академия бинасында президентыбыз тарафыннан кабул ителә безнең Россия төбәкләреннән булган һәм чакырылган мөфтиләребез. Шулай ук шунда Мәскәүдән килгән кунакларыбыз һәм иң беренче җыелыш буларак инде 2нче елга була торган 1100 исламны кабул итүгә 1100 елгына багышланган чараларның үткәрү мәсьәләләре турында. Шуңа күрә оештыру комитеты буларак түгел ул, иң беренче иттереп әлеге секендә очрашып сөйләшә торган сүзләр була. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.